Исәнмесез мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Яңа ел җитүгә санаулы сәгатьләр калып бара. Димәк, нәтиҗәләр ясап, елның лидерларын ачыклап, теләкләр теләр вакыт. Телеэкраннарда яшьлек тавышы, минем исемем Зөлфия Гыйльметдинова. Татьяна Ефремова башкаруында «Сөйдерәсең» җыры төгәл 1 ел элек дөньяга килгән. Көй һәм җыр сүзләренең авторы Илнат Фәрхуллин. Татьяна җырның эчтәлеге белән килешеп бетмәгәнгә, аны үзгәртергә булган. Бу бик җиңел эш булмады, чөнки көй буенча минем теләкләремне һәркем тормышка ашыра алмаганын аңладым. Ул вакытларда мин грузин халкының күп тавышлы көйләрен тыңлый идем. Сөйдерәсең җырына да шул көйләрдәге тәмләткечләрне истисем килде ди җырчыбыз. 2019 елда бу җыр барлык музыкаль мәйданчыкларга урнаштырылды. Һәм шул ук елның гыйнвар аенда җырга төшерелгән клипны YouTube каналында һәм башка социаль челтәрләрдә күзәтергә мөмкин. Gülüm akşanın şeşkeleri, gözlerimde sihirli. Ezlim özlim dağılmayayım, yüreğine secdeli. Söydürəsən, giydirəsən, söydürəsən, giydirəsən. Otan alıp, suğa salıb, hislerimde sönülür. Яшь җырчыбыз Розалия йөрәгендә бер урын бир җыры белән шулай ук бүген яшьлек тавышында лидерлар рәтендә. Бу җырны аңа әтисе табып биргән һәм Розалия бер дә икеләнмичә җыр өстендә эшли башлаган. Барысында үзем эшләдем. Клипның режиссеры да үзем булдым ди җырчы кызыбыз. Без монда бары әфәрин дип әйтәбез һәм 2021 елда яңа клиплар белән безне сөендерерсең дип ышанып калабыз. Kömelinde kabul etmez
буш булса, ике язмыш бергә бассын тәкъдир безгә кушканча. Гомернең бер урын бер гомер. Кыршак җәеп каршы алып киркемсе таңына. Илшат Хамадиевның «Безнең диңгез» җыры күптән язылган, ә клип төшерергә озак кына батырлыгы җитмичә йөргән. Сценарийны хайран уйлап йөргәннән соң, ниһаять режиссер белән элемтәгә кереп, төшерү вакытын билгеләгәннәр. Клип төшерергә бер көн калгач, баш роль башкарырга тиеш булган актриса төрле сәбәпләр аркасында алышынган. Ләкин бу хәл уңай якка гына булган. Яңа елда ул телевизор караучыларыбызга шатлыклы хәбәрләр, бәхетле көннәр узган елдагыдан да күбрәк булуын, күңелсезлекләрнең иске елда калуын тели. Җәйге җилләр җан тынычлыгын килеп урлаган. Ә мин шатланам сөю турында кемсең уйлаган. Üzülсә күпер, курыкмас икер безнең мәхәббәт, мәхәббәт. Безнең хисләр диңгез, чиксез тирән диңгез. Безнең хисләр диңгез, чиксез тирән диңгез. Башта үзара хисләр булала миңа шул кирәк. Күңел сөюдән гөлгә күмелә уяна йөрәк. Üzülсә күпер, курыкмас икер безнең мәхәббәт, мәхәббәт. Безнең хисләр диңгез, чиксез тирән диңгез. Безнең хисләр диңгез, чиксез тирән диңгез. Безнең хисләр диңгез, чиксез тирән диңгез. Безнең мәхәббәт, безнең мәхәббәт, безнең мәхәббәт. Безнең мәхәббәт, безнең мәхәббәт, безнең мәхәббәт. Безнең хисләр диңгез, чиксез тирән диңгез. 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 Безнең
Айнур Галлямов бүгін шулай ук лидерлар исемлегендә. Соңгы вакытта ул яшьрәк композитор Айнур Сабирзянов белән эш итә. Балан җырының сүзләрен якташы Илшат Харисов язган. Беренче ишетүдә Айнур бу җырга гашыйк булган һәм шунда ук үз репертуарына алырга дигән карар кабул иткән. Яңа елда ул барлык тамашачыларга якты хыялларның, яңа максатларның чынга ашуын тели һәм безгә үзенең җырын бүләк итә. Сықланып әздім балан тәлгәшін Татығаш әші тәмінәрін тәгәрәді күз яшын Әлгермәгән баланларны ярамый шул зәргә Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә Әлгермәгән баланларны ярамый шул зәргә Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә Баланың кызы төсләре күзнең ялын авырлык Сөю сагышка әйләнсә кирәк җанга сабырлык Әлгермәгән баланларны ярамый шул зәргә Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә Әлгермәгән баланларны ярамый шул зәргә Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә Сәгенә балана шу баланнар Баланашыларын таты ярсыз барсыз калганнар Әлгермәгән баланнарны ярамый шу зәргә Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә Әлгермәгән баланнарны ярамый шу зәргә Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә Динара Ульданованың «Без татарлар» дигән җырына клип сюжеты гаиләсе белән туган як табигате, матурлыгы белән сыкланып, балыкта утырган вакытта килеп чыккан. Сүзләрнең авторы Әмир Хаҗиев. Барлык ярдәм кулы сузганнарга Динара үзенең рәхмәт сүзләрен җиткерә. Авыручылар сәламәт булсыннар, ялгызлар үз мәхәббәтләрен тапсыннар. Һәр бала бәхетле гаиләдә үссен. Явыз кеше игелекне онытмасын. Дөньяларыбыз тыныч булсын. Бер-берегезне саклагыз. Якыннарыгыз, туганнарыгыз исән, имин булсыннар дигән теләктә без аның клибына күчәбез. Илләргә таралган безнең татар милләте саклаганнар рус телен, аңлап аның кыйммәтен. Күпме газап кичергән газиз татар халкыбыз, туган телне сакларга һичшиксез дә хаклыбыз. Туган илем Татарстан,
işitsinler barsı da biz buldurabız biz birge Yokta bulur ikileşek Tatarlar bulsa birden işitsinler barsı da biz buldurabız biz birge Biz buldurabız bu işler Yaxşırsın işin turmuş Birdemlikte bizning kuch Şitde kalmaz qatırış Ko'pmi g'azab kechirgan Aziz tatar xalqimiz Tuğan tilni saqlarga Heshiksiz de haqli biz Tuğan ilim Tatarstan G'ururlik bilan aytam Yoqdi bulur kelashak Tatarlar bulsa birdam Ishitsinlar barsida Biz buldurabız biz birga Yoqdi bulur kelashak Tatarlar bulsa birdam Ishitsinlar barsida Biz buldurabız biz birga Yoqdi bulur kelashak Tatarlar bulsa birdam Ishitsinlar barsida Biz buldurabız biz birga Yoqdi bulur kelashak Tatarlar bulsa birdam Ishitsinlar barsida Biz buldurabız biz birga Юлия Зарга күптән түгел генә сәхнәгә аяк бassa да, bir yıl içində зур уңышларга ирешеп өлгерде. Кичкенәдән әбисе аңа татар телен өйрәтеп үстергән. Алга барам дигән җырын да ул аңа багышлап яздырган. Клипның эчтәлеге тормышның авырлыкларына карамыйча, тукталмаска, куелган максатларга ирешергә һәм кыялланып яшәргә өйрәтә. Җырының мәгънәсен ачыкладык, димәк, клибын да искә төшереп китик.
Альбина вакытны юкка әрәм итмичә, гаиләсе белән Төркиядә ял иткән вакытта клип төшерергә уйлаган. Тиз генә төшерүчеләр табып, ярым татарча, ярым инглизчә барысында аңлатып, эшкә керешкәннәр. Ә нәтиҗәдә нәрсә килеп чыкканын без хәзер исебезгә төшерербез. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Синен белән бергә булыр өчен барлык сынауларга әзермен. Шушы якты мәхәббәтем өчен күпме кирәк сине көтәрмен. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Барлык уйлар, барлык хыялларым алып бара синең яныңа. Бу дөньяда синсез яшәсәм мин, тынгы таба алмам җаныма. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Худайыма рәхмәт әйтеп һәр көн уянамын иртән йокыдан. Мин көчле дә очар канатлы да, янәшәм дә син булудан. Мин сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Сүрелүе аның икеле. Эдуард Хөснетдинов торналар җыры белән елның иң шәп клиплары исемлегендә. Бары тик җырны яздырып бетергәч кенә, бу җыр Эдуардның күңеленә хуш килгән. Шуннан озак уйламыйча, дусты белән клипның эчтәлеген уйлап, төшерүчеләр табып, клипны төшергәннәр. Үзе ул TMTV телеканалына рәхмәтләрен белдерде һәм тамашачыларыбызны яңа ел белән котлап, иң изге матур теләкләрен юллады. Син кума, мине тик кума.
нече ел келдім сиңа мен. Алдала, мені алдала, бір ғасыр күттім дейіпсің. Turnalar uşa, turnalar, mene min de qaytım uyga. Sen quma meni, ti quma, men aşamağam izgiga. Sen quma meni, ti quma, men aşamağam izgiga. Ko'zime, qora ko'zime, shin yuzingni ocham dema. Qabul et, meni qabul et, hem meni boshqaga berma. Yo'q dema, menga yo'q dema. Aytma onday umidsiz so'z. Tik yarat, meni sen yarat. So'nggi taqir deyiplar do'z. Turnalar uşa, turnalar, mene min de qaytım uyga. Sen quma meni, ti quma, men aşamağam izgiga. Turnalar uşa, turnalar, mene min de qaytım uyga. Sen quma meni, ti quma, men aşamağam izgiga. Илнат Фәрхуллинның «Авыл яшьләре» дип исемләнгән җыры бик тиз язылган. Клипны абысының фермасында төшергән. Үзе ул авылдан булгач, авыл яшьләренә багышлыйсы килде ди. Нәтиҗәдә бик кызыклы һәм халыкчан клип килеп чыккан. 2021 елда Илнат безне тагын да яңа җырлар белән сөендерер дип ышанып калабыз һәм иҗади уңышлар телибез. Cennet pışmağına dindir Avılının tabiatı Munda tudak hem yaşayız Hudayının bir rahmeti Ateş tavışına uyanıgan biz Avılının yaşları Silesek örnek bularlık Var bitim atur işleri Ateş tavışına uyanıgan biz Avılının yaşları Silesek örnek bularlık Var bitim atur işleri Kimsin? Artist. Artist? Aytamish, artist shahardan qaytariladi. Bu narsa? Mening kostyum. Ayda ishga qaytarsalar, bu xashtirush kiyimingni sol da, ish kiyimlaringni kiy. Davay.
Rəxətlənib eşliyimizdə yolda itebiliriz. Gitgəndən yürümək eşitdə qoydığız siz güdəbiz. Ateş davaşına uyanıqan biz, oğulların yaşları siləsək, bürünək bularılıq var itimat duruşları. Hazır ovalıda yaşağı, rahatның da rahati. Yigit yoki qizning bo'lsin, yonimda muhabbati. Ateş tovushina uyangan biz, ovalıning yoshlari silasang, o'rnak bo'larlar bor itimat duruşları. Ateş tovushina uyangan biz, ovalıning yoshlari silasang, o'rnak bo'larlar bor itimat duruşları. Silasang, o'rnak bo'larlar bor itimat duruşları. Nay, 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 oh nay, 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 oh nay, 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 oh nay, nay, nay. Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Дөрестән дә бүгенге хит-парадта булырга лайык. Клипта Фатих Кәрим әсәре Нурза кызы Фатимадан алынган сюжет линиясе. Анда Исмәгыйльнең әти-әнисе мәхәббәте тарихы чагыла. Әтисе бакчачы ярлы егет, ә әнисе Нурза кызы Фатима. Алар кавышып бәхетле булалар, ләкин клипта алар бергә була алмыйлар. Чөнки җырның мәгънәсе икенче. Клип аша Сәйдә халкыбызның бай тарихын күрсәтергә тырышкан һәм минемчә аның барысы да килеп чыккан. Сау бол инде. Десең сау бол инде. Йөрәккәем кинәт туктап куйды. Куллар инде кулдан аерылды. İki kanat kuyu kayırıldı. İşittin mi iken davışımını? Min küdermin her gün kavuşunu. Birge yürügen sıkmaklarga tabanırım. Sağınırman kayduğunu, sağınırım.
yürügen Sıkmaklarga taban arman Sağınırman Kaytını sağınırman İşittin miyken davışımını Min küdermin her gün kavuşunu Birge yürügen sıkmaklarga taban arman Sağınırman kaytını sağınırman Birge yürügen sıkmaklarga taban arman Sağınırman kaytını sağınırman Sağınırman kaytını sağınırman 2020 yılga нәтиҗә ясап, без сезнең белән яшьлек тавышында булган иң яхшы клипларны билгеләдек. Кем үзен бу исемлектә тапмады, бер дә кәефегезне төшерергә кирәкми. Мин Зөлфия Гыйльметдинова сезне 2021 елда яңа клиплар белән көтеп калам. Яңа ел бары яктылык һәм мәхәббәт алып килсен. Исән сау булыгыз. Пока-пока.